Исәннәрмесез? Менә уйлап торам, әгәр дә татар телендә карамасалар, мин инде бәлки татар телендә чыгармассым да бернәрсәне дә, гел урысча әйтермен. Урысча ичмасам, аудитория дип әйтәләр, шуңа киңрәк. Бүтән милләт кешеләре дә карый аны. Анда син татарча бирәсең, уйлыйсың, менә үзебезнең татар кызыксынып, туган телемне яңартам, туган телемдә тыңлыйм дип, хыялланыпмы, көтә дип уйлыйсың, тагы нәрсә алар, ваимсыз аларга. Акча булса, акча китерә торган булса, алар кызыксыныр я, булай. Не кирәк алар туган тел әле. Апама бүген әйткәнем, гел Татарстанда яшәп баласы татарча белми, урысча сөйләшә, әнисе белән. Мен әйтәм, бу нәрсә бер кая барсын, мен әйтәм, хәзер ул бит алгы гомерне ки тормышны белеп булмый. Мәсәлән, барсын ул хәзер, я ушул Үзәк Асияга, Үзбекстанга бер эш белән, я нәрсә белән, Казакъстангамы, я Төркиягә, кайда. Аны инде бүтән аңлыйсың инде кайсы милләт. Нинди телдә сөйли кеше, шул милләт кешесе дип уйлыйлар. Анда карашларын белеп торасыз инде. Ялгышмыйсыз. Алар ничек карыйлар аларга. Әле хәзер менә шулдан килгән эш теге, мин әйтәм инде, кунак эшчеләр дип атарга була. Аларга нәфрәт тудырып яталар телевидениедан, нидән, интернеттан, бара-бара аларны бераз ничек аңлыйсыз инде, шартларын үзгәртәләр инде. Турыдан-тур әйтмим, нәрсә кемгәдер ошамас. Алар киткәч инде анда нәрсә, менә Рәсәйдән килгән кеше дип шатланып карыйм әллә? Юк, ачу килеп карый. Төрле карашлары булачак. Мин шул теге уйлап тордым да, безнең халык хакында әле күпме безнең фән хезмәткәрләре, бер кайчан мин алар ишетмәдем, менә шул милли аң үсеше хакында нәрсә лекциялар белән чыкканнарын, язгалаганнарын, төрле мәкаләләрен бер дә күрмәдем. Алар бераз теге аларга масса күләм ихтибар итсен дип нәрсә дип әйтәләр инде. Мәгърифәт. Ихтибар итсен, мәгърифәт инде җитәкчеләр кулында, хөкүмәт кулында. Алар танкыйтламыйлар инде, шуңа күрә алар каршы әйтергә дә курка, нәрсә рөхсәт бирәләр, күбесенчә нәрсә кушалар, шуны сөйлиләр, шуны язалар, шуңа күрә инде алар уйланып торалармы дип, менә шуш кирәкме юкмы, бәлки уйланмыйлардыр, менә шул кушсалар, шуны әйтәләр, шуны сөйлиләр. Менә шушны мин кебек кешеләр инде алар тырышалар, кайсы вакытта шул теге нәрсә бурчы, нәрсә уйландыра, шул хакында сөйләргә. Милли аң үсеше бик әһәмиятле эш. Мин аны әйтәсем килә, шул төрле төрки җимкерәтләренә барасың, мәсәлән, алар анда караганда андый татулык бик ашырып җибәргән дип әйтеп булмый. Әмма шул карамастан шул Төркиягә барасың, я бүтән илләргә барасың, алар берләшеп менә монда, мәсәлән, Татарстанда 90-нчы еллар башларында алай бик күп булса йөзләрчә булды таҗиклар, хәзер меңләрчә, 10 меңләрчә дә диергә була. Мәсәлән, тагы бүтән илләрдә дә алар күп. Хәзер гел күрсәтәләр, Мәскәүдә бик күп, анда теге тулайтрак шикелле хостелда хатта 500-800 кешене тапканнар, кайдандыр килгән, шулай дип белеп торасыз. Илнең җитәкчеләре үзләренең нәрсә риза нәрсә әйтәләр, ризасызлыкны күрсәтәләр. Алар күбәйеп бара, шулай дип, бәлки бара-бара бер ничектер нәрсәгә әверелер әле ул, шул сәясәткә, бәлки аларга каршы әллә шул тәртип саклыйбыз дип, камилләштерик шулар белән эшне дип, бер нәрсәгә әверелер инде бәлки. Барасың, кайда
Алар я шул мен Одессада булдым. Үзбәкләр. Анда татар элек әллә Кырым татарны искә алганнар, әллә шул бөтен татарларны, хатта булган мәктәпләр булган, сыйныфлар булган, мин укыдым интернетта. Соңнан биткән инде алар. Татар аз булмаган, чөнки әле минем абыйым анда шул әйттем бит, милицияның өлкә җитәкчесе шундый булып. Җитәкчесе әллә кем ул, менә бу эттәлните. Урырга да булмый, син менә килеп эт бәйләнә кешенеке. Урырга да ярамый, әллә кем булалар, аны башына берсе кигезмиләр дә, әйтерсең үзләренең теге шәхси җирләре бу. Бу инде миңа һөҗүм итәргә нитеп йөгереп ята, кара. Хәбәхәтләр тегеләр мине. Исе дә китми шул. Шул ул музейга барган иде, милициянең анда абыйм әйтә, аның фотосы бар ди. Һәм эчке эшләр идарәсенә барган иде, анда да килеп керүгә Бабиле дигән урамдыр бәлки. Шунда анда Бебель бар, Бабильдер әле. Шунда да аның фотосы бар, яшь чагы, җитәкче булган чагы шул. Инде музейда бер шул җитәкчесе миңа лекция алып барды, мин аны видеога төшердем, интернетка куйдым, YouTube'ка. Ул сөйләгән иде, мин аны кызыксынам, үземә тартам, әнә әйтәм, монда бер татар җитәкче булган, теге исе дә китми. Минем абыйым да ваимсыз, ул милли темага исе китмичә, үзен тырышты, исемен дә үзгәртеп, урыс исем алып шулай. Мин әле мәктәптә укыган чакта кеше уйламасын, мин элек менә халкым алай, хәзер менә үзгәреп юк, мин мәктәптә укыган, хатта ул абыйымны ишетеп алдым да, исемен Алексей дип исем алганга күрә, мин бер кеше язган кебек хат яздым, әти кушкан имеш. Мин хакында имеш, мин үзе хакында, менә шул фәлән, мин үзе турында яздым, менә шул әйтте, инде милләтеннән уялса, исеме түгел, фамилиясын да үзгәртсен дип алсын дип, бер Давыдов дип фамилия алсын дип. Ул шунасын җавап язып бергән. Я ему в отцы гожусь дип. Мен ага җавап берим дигәнем. Яшың дөрес тә ул миннән 20 елга якын. 20 яшькә өлкәнрәк инде, шулайса. Акыл белән тик әле ярамый әти урына дип, шулай дип. Аны аңларга була. Аның исеме һәм фамилиясе ике урыс әйтә, двусоставной ди, берсенә якын, хата гел кеше сөйли, ялгышып, шуңа күрә бәлки ул үзгәрткәндер инде. Шуңа күрә. Теге җитәкче миңа инде белмим, мин шул теге үзебезнең урысча бик яхшы яңгырый ул. Неравнодушный дип әйтәләр. Бездә ваимсыз нәрсә ул? Нәрсә инде? Ваимсызлык. Юк, тагы нәрсә дип инде, менә буташып торам иде. Өйрәнгән урыс телендә. Мин әйтәм, әгәр дә татар карамаса, ну его нафиг дип әйтәсең дә, урыска күчәсең дә китәсең. Шул теге баш ватып торганчы. Шул менә бу татар икән, мин әйтәм, шуның турында сөйләгез әле. Ул исе дә китмәде. Бер кайчан да исләр китми. Менә мин әле былтыр Саратовка хыялланып йөрдем дә, Саратовка бардым. Элек ишеттем, музее бар. Алар музейда бер яман гадәте бар. Ул хөкүмәтнең карарларында юк андый. Анда язган музейда элек әллә кайчан хан заманында чыккан шундый кануннармы, нәрсәме, инде тәртип керткәннәр, фото, рәсем ясарга була дип. Ул вакытта видео булмады. Шул 90 ел элек ясаган, әллә кайчан ясаган, шул хатта шул һаман шуны кулланалар. Шул тәртип шундый булган иде. Видео ул хәзер бит яңа гына кирде. Аны бар, мәсәлән, Аштраханда, мин Кремльдә булдым, анда музейда рөхсәт бирделәр видео төшерергә. Татарстанда төрле музейларда рөхсәт бирделәр. Мин Владимир Высоцкий турында видео төшергәндә дә КамАЗ музейында рөхсәт бирделәр. Видео ясарга. Менә шул Саратовта да рөхсәт бирделәр. Мин анда әйткән идем. Миңа искә килмәгән. Ул анда 550 сум түләдемме, миңа шәхси шундый экскурсия ясадылар.
әйтергә кирәк иде. Менә шул татар теленә бәйләнештә, татар теленә шул ваемсыз нәрсә инде булмаган, татар телене белән кулланган телен шул хакында күбрәк сөйләсәгез, менә мин сезгә хәтта 1000 да акча бирәм дип, 2 билет алам дип әйтергә кирәк. Алар әзерләнеп шул күбрәк. Юк, мин тик сорау бирдем, хакмы? Әйе, хак ди, ул ди Илминскийме Коръан китабын тәрҗемә иткән, шул аның ди нәрсә, бу анарда шәкерт булган ди. Инде шул укыткан ул аны, шуңа күрә татар телен өйрәткән ул ди. Әллә 6 тел белгән ул. Шул инде 6 тел Чернышевский белгән Николай Гаврилович, шунда арасында татар теле. Инде бүтән халык горурланыр иде. Әйтегез мәсәлән, менә шул, я тугандаш башкорт халкы, я чуваш халкы, я мордва халкы, алар, менә бу безнең телебезне белгән дип, шуны күтәреп, шатланып, горурланып, сукланып, юк, бездә татар халкы исләр китмәй, теге шул искә төшерәм дә шуны акча китерәме шул, шуны гел уйный, искә төшәм. Шул тик акчага шумган иде. Җәмәгать акчага шумган булса, ул әнә Урта Азиядан килгәннәр, алар Үзәк Азиядан, алар үзара кушылып акча ясыйлар, ә безнең татар халкы берлектә күрсәтми, кая бара, урыслашып бетеп, телен югалтып, бер-берсен югалтып китәләр. Менә монда шул мине кызыксындырды бик. Ул әле вакытында бит әйткән, хәзерге татарлар, ул менә элеге Казан татары, Орынбур татары, Кырым татары, тагы кайсылар элекке шулнагы яшәгән кабиләләрдән калган, шул татарлар булган. Алар урыслар кебек урысларны бит ничек инде куллыкка керткәннәр, монголлар. Шул кебек алар да шул татар шуңа дучар булган, шулай дип хатта сөйләгән шул сүзләрендә. Мин әле университетта укыган чакта хәрби кафедрада мине белән бәхәсләшергә яраталар. Сез монголдан калган, шулай әйтерсең, минем йөзем, минем һич тә бер әйтерсең, хатта урысны кара, урыс егетләре, кайсылары кара чәч, йөзләре шундый киң битләре, алар күбрәк монголга шап китә. Ә мин бер кеше дә әйтмәс. Шунда берсе маскылларга, берсе мазакларга, бер нәрсә шуңа әйтәләр иде. Тәнәфес түгел, бер мәсәлән 1-2 сәгать буш булса, миңа гел кушалар, өндиләр, кафедрага чыкта, шулай сөйлә, без синең белән бәхәсләшәбез дип, шулай ничә 20 егетме хәрби кафедрада шунда. Әйе, әллә 25-30мы безнең мидә. Курс, безнең курс журфакның. Шулар белән бәхәсләшеп вакыт узадыр. Менә шунда да кулланадыр Чернышевский сүзләрен. Без әйтәм, электән шунда торган халык. Берсе әле фатирны минага кира дип бирәләр инде. Татарча белмим, төркчә кира. Шул аларны шул бер урыска тапшырга, шул миңа сез монголлардан калгансыз, әйтәм, ник, нигә йөзебез шундый ашык нәрсә әйтсәм, ул ди, сез ничә гасырлар дәврендә ди, йөзегез үзгәреп беткән ди. Мин аны әйттем, менә мин әйтәм, укыдым университетта, мин белән монголлар тулай торакта тордым, мин аларны карасам, урыс әйтә, не бу земля ди, аерылып торабыз. А бу надан кеше бүтән халыкларны шул теге татар дип, ул теге вакытында Явыз Иван Казанны яулап алгач, анага мин укыдым аны, китапта да укыдым. Ничектер аңлатырга кирәк, нигә ул Казанны алган, шулай мыскыллап, шулай халыкны ничек инде азаплап, әлләрсә нигә, ни сәбәпле? А ул менә без ушыбызны алабыз, элек алар безне монгол булып, безне шулай итте дип, анда да монгол бит җитәкчелектә булган, җитәкчеләре монгол, а халык шунда калган. Әле шушы бер айда элекме тик Кабардино-Балкарийга барган идем, чувашлар белән, мин самолет белән чыктым инде, алар автобус белән, шунда да алар. Мен әйтәм, алар да имеш бәхәсләшеп китәсең дә. Мен әйтәм, нигә сез уйлыйсыз, сез имеш сакланып калгансыз Булгар дип, ә без юк. Без ди урманда качып калдык ди. Ничек инде татар урманда качып калмаган монголдан, алар имеш качып калган.
Инде шунасын әйтәм, алар балкар без телдә сөйләшәләр. Мин алар белән татарча сөйләшсәм, алар әйткәнне аңлыйм. Мен әйтәм, сез бит әйтсәгез, сезне телегезне аңламыйлар. Икенчедән мен әйтәм, динебез бер алар, сездә аерылып тора. Юк, кан безнеке бер, кан бернеке. Мен әйтәм, кеше теләсә туганлыкны шул ук таба. Безнең халкыбыз бер дә исе китми. Бер дә исе китми шуларга. Ата-бабаларыбыз нәрсә шул сәүдә эшләпме, акчамы, тик шул уйлый, рухи байлыкны инде алар йомшак берсе булса, рухи байлык, алар инде утырганда урындыкка күтәсенә куеп утырырлар иде. Шунда уйлап торасың. Халкыбыз азы биткән, бизе биткән, ничек биткән. Алар инде шул тик акча, әле бүтән халыклар әнә берлек ничек саклыйлар, рухи берлек аларда күренеп тора. Шул мәсәлән мин Мәскәүдә алар өстендә бар иде Төркиянең футболкасы, инде артта Төркия дип язган, алда инде шул аларның теге ярым ай белән йолдыз. Шунда бер егет Төркиядән ишеп килгән, игътибар итте дә, ул монда аларны аны каршы алырга тиешләр, әмма ул Төркиядән килгәч телефон операторы Төркиядәге, ул монда телефон шалтырата алмый, ал вакытта әле мин МТСны Мәскәүгә барсам да роуминг бик күп аладыр. Шул яныма килде дә, үтенә башлады. Буламы, мен әйтәм, яр инде, юлдагы кеше авырлык кичерә, шуңа күрә савап булыр, юлда садака булыр миңа, шулай дип биргән идем. Соңдан карасам, роуминг бик күп алмаган да, ул шул дусларына шалтыратып, менә фәлән мин җирдә, килегез дип, шуңа рәхмәт әйтте дә, шунасын әле мин бер нәрсә кызык күземә ташланды. Башта мен әйтәм, бар икән анда теге нәрсә дип әйтәләр инде. Намаз кыла торган бүлмә инде, шул менә баш ватып вакыт уздырам инде шул. Нәрсә шул не кирәк инде, шул намаз укый торган бүлмә инде шул. Шул. Анда бардым, бәлки анда бикле булды, алар ачмадылар, соңдан тагы бер миңа ул вакытта Стамбулга барам, мен анда кая тора торган җирдә белмәдем. Шул бәлки дөньяны яратучы күргәндәдер. Миңа шул түрк кардәшемне каршы китерде. Ул анарга мин ярдәм иткәч, ул миңа менә ди, нидә ди, Стамбулда Аксарай янында тулай торак бар безнең ди. Шунда ди бар ди. Минем ди анда үзбәкләр бар, сине анда кабул итәләр. Шунда кыйбат та түгел, арзан гына, 300 дип. Шунда кунып ничә төн торырсың, чөнки мин конференцияга барам, аны мине бу конференцияга бик чакырмадылар. Мин үз акчама бардым анда. Шунда китеп барабыз, инде әдәм көлкесе аэропортта безне каршы алалар. Түрк язган, безне делегацияны көтеп тора. Безнең делегация Рәсәйдән килә, Якутиядан килгән, ул түрк телен белми. Анда 1-2-3 Марис арсына кысылган берсе Мәскәүдән, алар инде беләсез, гадәттәгечә түрк телен белми. Анда чувашлар беренче кеше, алар инде түрк телен белми. Менә Амине ул теге оештыручылар Азербайҗаннан булган иде. Алар мине бик яратып җитмәде. Шуңа күрә мин китап чыгардым, хатта аларның юбилей теге Төрки яшьләренең хәрәкәтенә багышлап. Монда Азербайҗан кардәшебез бай бер кеше, коммерсант акча бирде. Шулар мин шул теге дөнья түрк яшьләренең берлегенә оешма хакында китап чыгардым, төсле, матур. Шунда шулай итсәм дә, карамастан миңа менә тора торган урын бирәбез дип нитмәделәр. Инде мен әйтәм, автобусга утырдым да, бу кая баралар икән, нинди отельгә дип узаттым дим. Узаткач инде теге ни түрк кардәшебезгә ярдәм кылгач, бәлки тагы миңа бер килгәндер, күктән төшкән бүләк. Аны Тuraş күрше җөмһүрияттан шул егет Чебоксардан әйтми, әйдәш без белән бер бүлмәгә, соңдан әйтә, мин белмәдем бит синең тора торган җирең юк дип. Ни күрде дә Якутиядан әйтә миңа, әйдә безнең бүлмәдә торырсың, соңдан бу вакытта алар
ресторанга йөргәндә, аны берсен җибәргән, артымнан ашарга килсен дип. Алар инде элек Американың ризыклары булган мактаганнары, бу ничә вакыт узгач, тагы безнең конференция шул булды, курылтай. Анда тәмсез бигрәк ризыклар, минем яри менә Татарстаннан алып килгән консервлар бар иде, шуны ипи белән рәхәтләнеп ашадым. Менә шуны әйтәс килә, күрдегезме, үзбәк малае миңа әйтә. Абый ди, ана ди, шунда ди Аксарайда янында бар да урнаш ди. Ул мин үзбәк тә түгел, әмма без бит төрки халык, без мусулман. Шунда алар миңа әзер нитергә, кабул итергә, арзан гына шунда үзарана кертеп торгызырга. Хатта нишәнче ел барган идек Төркиягә, анда нәрсә зәйтүн борыны Татар районы дип атыйлар, нигәдер анда шуны. Шунда берсе алар киттеләр Македонияга, мине виза өлгермәделәр. Шуңа күрә мин анда Истанбулда йөрдем. Нида миңа теге Босфорның теге читендә, теге ягында мәчет бар икән, анда сөйләгән иде, мәрмәрдән төзгән, бер кешегә төшенә Пәйгамбәр галәйһиссәлам төшенә кергәндә әйткән, озамый байысың, менә шунда ике манаралы мәрмәрдән мәчет төз дигән. Озамый шундый хәл булган, ул шул төшенә кергән берсе. Шулай булган, шул төзеп, инде кунакларга бер бүлмә иткән, шунда кундым. Алар казак малайлары Монголиядан һәм монголлар ислам динен кабул иткән малайлары, шулар анда футбол уйнап, мине теге капкага да куйдылар. Мин уйный белмәсәм, әле яхшы уйныйсың, әйтәм, бала чакта мин Үзбекстанда торган идем, ярты җәй кишлакта, шунда мен әйтәм, уйнадым футбол, бераз беләм дидем инде. Шунда әйтәсе килә, аларны теге нәрсәләр инде, хәлфәме, нәрсәме, шул җитәкчеләреме, казакмы булып чыкты. Шуңа күрә ул мине яхшы каршы алды, төрки халыктан мусулман дип яхшы каршы алды. Бер вакытта берсе кирде, мин бүлмәдә бер үзем, алар мине казак мулласы дип игълан иткәннәр икән. Безнең егетләр Казаннан анда теге туйлар уздыра торган Гамил бик яхшы егет бар, акыллы бер егет. Шул сөйләшкән Гамил, шул Гамил сөйләшкәч, шул бу казак мулласы дип мине шунда кабул иттеләр. Берсе кирде дә, мулламы юкмы тикшергә. Ул әле иртә белән азан әйтәләр, мин торып китәм, шунда телефоннан шалтыраталар. Анда шул мәчеттә иртә белән намаз укырга. Башта килеп шунда укыйсың. Нине сүннәтен укыйсың, азак көткәч анда килеп мулласы фарыз укыта. Шул кызыксынып мине тикшергә кергәндә, бер нәрсә укы әле. Башта бәйләнде инде миңа. Мин иде бүлмәдә бер үзем булгач, миндә шул теге тиздән югарырак бер кыска штан, трусик дисә була. Ул ир кеше кирде, алай ярамый ди. Мен әйтәм, мин бер үзем торгач инде нәрсә инде ярамый. Шуңа шул әйтә, укып җибәр әле. Мин шунда Ясинны укыдым. Ул Ясинны үзе дә минчә надан булдымы? Бездән Ясинны Mübin дигән шул җирләрдә генә туктатырга була, тамамлап. Уртасында кайсы бүчән җирдә ярамый туктатырга гынах дип санала. Ул әллә шундый билеме аз булдымы, нәрсәме? Мин укый башлагач, аңлады, дөрестә белә икән бу Коръән сүрәләрен дип, шул ук ничектер ваимсызланып китте дә, чыгып китте. Тикшерүләре уңмады инде аның. Менә шул әйтәс килә, күрдегезме? Ул мин бит үзбәк түгел. Мин татар. Ул миңа менә абый әллә нәрсә шулай үзе төркме булды ул. Менә шунда урнашырга рәхим итегез дип. Тагы нәрсәләр анда. Кайсы җирләрдә барасың, алар сиңа ачык йөз белән каршы алалар. Җәмәгать менә урыс әйтә бит, положа руку на сердце. Кулыгызны йөрәккә куеп әйтегез менә, мәсәлән, килер бер үзбәкме, бүтән казак кешесеме, безнең татарның мәсәлән бер тулай торагы бер кунакханасы бар, нәрсәме, шунда гел татарлар җыйнала. Сез менә анага әйтәсезме, бар менә шул татар арасында. Анда барса да мин уйлап торам, әле шулай җылы кабул итерләр микән? Алар ачык күңелле. Алар шулай. Безнең дәүләтебез булмаса да, алар безне хөрмәт итеп,
Кайда барасың, бәрібір татар дип интернетта менә ахыргы елларда Аллага шөкер халкыбызның абруе үсте. Безгә хөрмәт күбәйде. Икенче төрле карый башладылар. Шул мин аны нидә дә интернетта да видеолар татарча куйганда алар тыңлап рәхмәт әйтәләр. Үз телеңдә сөйлә, үз телеңдә абый сөйлә. Аңлыйбыз, төшенәбез дип нитәләр. Күрдегезме? Элек булдымы безнең халыкка шундый игътибар? Юк. Минемчә безнең халкыбыз шуңа лаек булып, шул тугандаш халыклар, төрки халыклар белән берлекне көчәйтеп, туганыбыздагы каннарыбыз якын икәнне раслап яшәргә тиешбез. Аны хәзер менә сөйлә, урыс телендәме кайсы? Тотыналар син менә имеш шулай милләтче нәрсә дип. Атыңлап торам, Шамановка мин урыс дип җырларга була. Миңа татарга, мәсәлән, бер татарлар сән ул шулук хәзер тотыналар син милләтче дип кемдер әйтә. Әле яри ул менә журналист син булгач, шуңа күрә сиңа бик кайсы вакытта алай бик һөҗүм итмиләр әле. Күпме азмы буладыр мин башта редакция эшләгән чакта урыс газетында әле җаваплы Саркатип бәйләнәдер, үзе теге бүтән урыслар хата белән язса, ул аны игътибар итмидер, бәйләнмидер. Ә миңа нигә татарча язасың? Нигә татарча язасың дип шулай мыскыллап. Үзе мин теге уңышка ирешкә башлагач, инде юан гына бер кызы бар, шуны миңа димләгән булып, миңа бәйләнеп, нигә өйләнмисең, нигә әйтәм, юан хатын кызың не кирәк? Ул минем бит милләт та түгел, ул дине дә юк, теле дә якын түгел. Ник аны ул аны шул тормышка тормышка кертеп урнаштырып шул бәйләнеп йөри икән миңа шулай. Инде кызы бер ахырында бер татарга чыккан, шуңа күрә тынычланды инде ул. Гел миңа шыкылап, әле безнең баш мөхәррир яңа ул теге элеккесе ваимсыз буладыр, үзе журналист булмагач, монсы брас инде газетта эшләп калгач, шуңа күрә мин язуларны карап, тагы сөйләгәнне бер бүлмәдә утырабыз. Ире татар инде Мишәр үлеп китте инде ул. Шул миңа әйтә бер вакытта, яхшы менән ничек оста сөйлисең, кызык ди. Ник син менә газетта язганда укып булмый, күңелсез кызыксындырмый ди. Мен әйтәм, әнә синең җаваплы Саркатибең миңа кулларыма бәрәдә тора. Булай язмыйлар, әйтерсең. Ул инде буштан бушка бәйләнгәне, шундый вакышлыкны күрсәтү, аның ул теге вакышлыгын күрсәтеп шулай нервысына тип үзе шифаханага да ятып чыкты. Ашказанына операция ясадылар. Бүтән кешеләргә бәйләнә, бүтән кешегә, миңа да бигрәк бәйләнә. Шулай кытырынган иде. Бу баш мөхәррир марҗа әйтә. Миңа китер язганыңны ди. Чөнки ул вакытта үзенең теге яшьтәшләренә күтнә типте, алар белән бергә эшләгәч, алар анарга бик буйсынас килмәде. Алар бит элек син дип сөйләшкән кешеләр. Инде bir 10 яшькә кечерәк бүтән яңа буын, шуңа күрә берсен инде Мишәр хатынын урынбасар итте. Ул чөнки инде Мишәр алар шумар беткән, алар инде җитәкченең урынбасары булырга, алар инде оста инде. Алар тел белән кайсы вакытта ул бездән яза да белмәде, аның сәләте дә булмады. Әмма шуңа карамастан ул тел белән оста иде. Мине менә шул язганнарны юл ачып, гел бастырып, газетне беренче битендә бастырып, шулай мин алтын каләмгә лаек булып, анда елның иң яхшы мәкале минеке булып чыкты. Яшә Чишмә дигән урыс телендә. Шунасын иң атаклы журналист телефоннан сораулар бирделәр, газеттан телефоннан шалтыратып әйтегез дип, мин беренче урында булдым. Шуңа күрә шулай ул миңа башта юл ачты, әмма соңында мине шәһәр җитәкчелегеннән да теге җыелышлар була бәйрәмгә. Шуңа төрле хәл булган, ал бер мизгел кыскайтсаң аңламаслар. Озын сөйләсәң, шунсы әле анда дүшәмбе сайын җыелыш була да, шунда яңа елга ничек әзерләнгәнне сөйләделәр дә, әйтәләр, күрше шәһәрдә ди ул вакытта дефицит төрле товарлар, тәмлүшкеләр инде, тәмле нәрсәләр, шуңа күрә алар әйттеләр шунда күрше шәһәрдә
Бу нәрсә югалды, резкость урысча әйтмешли. Аха, хар булды. Балларга ди акча өләшкәннәр ди. Мин шуны язып чыгарган идем, аны монда шәһәрдә радиодан әйткәннәр, шунасын тикшерә башлаганнар, теге күрше шәһәр ишетеп, Казаннан белгәннәр, менә тетмәсен тетеп аларны, ул шул теге мине бер татарча радио эшләгән ханыммы, редакция шалтырата. Бер вакытта шалтыраткан теңкәсенә тигәч, инде баш мөхәррир трубканы алса, мине гөр сорый, нигә ди? Бу әйтергә була бит, шул миндә шундый проблема, менә шул нәрсә дип әйтергә булма, әйтмәгән. Менә аны ди без ди ниде яңа елның утырышына җитәкчеләр арасына чакырабыз. Бу безнең җитәкче ачуланган, котырынган, мине җитәкчен чакырмыйсыз, аны чакырасыз дип, шунасын минем язганнарны теге чыгармый башлады. Шулай әкрен бер вакытта инде чыгармагач план тутыра алмыйм. Планеркада бәйләнә. Инде мин аны ачуланышып, кырылышып бер утырышта киттек, кырылышып, шунасын мен әйтәм, уйлап торам, бу хәзер мине эштән алып ташлый инде дип, тизрәк депутатлыкка чыгып киттем, Аллага шөкер. Ул вакытта мине халык танып торгач, оңай булды җиңәргә, бик оңай гына җиңеп чыктым. Әле җитәкчеләр арасында шунда без 6 кеше булдыкмы, шунда әллә 8ме? Шунда мин җиңеп чыктым. Түрәләр арасында. Менә шулай әйтәс килә. Шундый уңышка ирешәсең, анда китеп барам. Соңыдан аның алдындан булды хәл. Татарстанның Җөмһүрият газетында, Республика Татарстан дигән мәлләт, ул вакытта әле Совет Татарим, шунда беренче биттә чыгарганнар икән. Менә алтын каләм миңа биргәнне, шуны язганнар беренче биттә. Мин инде шатланып аны китеп барам. Анда безнең радиода эшләгән бер татар егете, мин аны белән гөр сокланадыр, әйтәм, үзебез татар егете, урысча алып барса да тапшыруны, үзебез татар егете дип, бала сокланып биргән кеше. Шуңа күрдем дә мен, янына килдем. Ул Тухватуллин фамилиясе, аның бер туганы бер кибеттә нәрсә мөдир урынбасары булып биргән. Шуңа инде мин менә әйтәм, безнең коллегалар татарны сөенергә тиеш, күрсәттем газетны. Ул әйтә, әнә бар да трамвай йөртүченең микрофон алда, бөтен вагонга сөйлә, шуны мактанып ди. Менә, мен әйтәм, мин синең теге танылган кеше дип шатланып, үзебезне шәһәрдә урыслар, бу татар урысча сөйләсә дә, ичмәсәм шулай мин шатланып бирсәм, мен әйтәм, син шундый көннәшү көнче икәнсең дип уйлап куйдым. Менә күрдегезме? Безнең татар халкында ул бирлек юк. Бер кайчан шатланмыйлар да, менә үзебезнең милләттәшебез, Аллага шөкер дип, юк. Әле мин вакытында тагайтим бер газетта мине ул теге исемем таныла башлагач, газетләр татар телендә бик күп, берсендә мине баш мөхәррир чакырды, интервью алды да, шунасын теге яратып куялар, мин әйтмәгән сүзләрне кертеп куйган, теге өстә урысча әйтмеше заголовок язган, урысча, татарча белүче урыс безгә туганнан якын дип шул. Татарча булды бит газет. Инде без бардык, кайттым туган якка, нигә отпускка, шунда бер ташланган хутор, шунда абыйым мәрхүм инде, китеп барабыз, шунда ашашып тора. Мин бер газет алып кайттым, шунарга бер нәрсә биргәнем, аны ул шатланыр дип, энесе менә шулай беренче биттә фотосы чыккан нәрсә дип. Ул анарга нәрсәләр ризыкны төргән, пешратып бетергән. Мен әйтәм, менә мин сиңа бер генә дәнә, шуны ничек хөрмәт итеп, син игътибар итерсең, мине белән горурланырсың дип бирсәм, син менә мине газетым шулай дип бераз яртылай мазаклап, яртылай дөресен әйтсәм, ул миңа, син ди менә әйткәнсең анда татарча белүче урыс безгә туганнан да якын. Син инде миннән дә якынрак урысны күрәсеңме дип шулай инде әйтәм, әйтерсең ул. Ул инде хатыннары шыкыйда, менә энең шулай кеше булган, ничә нидән ишеттем инде, менә җиңгиләр, анда барасың, абыеңа торырга, уңышка ирешсәң, кайсы вакытта барасың, мәсәлән, авылга, анда абыең ачулана, яратмый, нигә? Ул авылдашлар белән очрашканда, бер кеше авылдаш инде нәрсә турында сөйләргә, минем турында гел укып торалар, алар белеп торалар, шунда инде нәрсә турында сөйләргә. Шуны менә энең
ана ишеттем, укыдым газеттә, әллә кайда танылган икән, шулай дип, Татарстанда танылган кеше булган дип, тегенең күңеленә хуш килсен дип җили, әтег көнләшеп, шунасын эчендә менә нәрсә диләр әле, брат көтүне рат дигән, шул кебек. Мин мәсәлән әйтәм, абыем минем күрше авылда педагог, физик алып барды, мин аның белән сокланадырым, горурланадырым. Бер абыем мәсәлән рабкоп мәсәлән сәүдә шул оешманың җитәкчесе булды авылда. Аның белән дә сокланадырым мин, горурланадырым, мактанадырым. Тагы бер абыем мәсәлән Одессада милиция начальнигы булды. Аның белән гел мактанадырым, менә шулай дип. Булар инде укымагач, кайсылары көнләшеп, бәлки менә күрдегезме, шул менә урысча әйтсәм бик оста әйтермен, проецируя менә шул гаиләдәге бер туганнар арасындагы мөнәсәбәтләрне урысча әйтүче проецировать итсә, ул безнең милләтебезгә тап шундый килеп чыга. Татар кеше, татар җидәни кеше булды, бу да кеше булган икән дип әйтәм бит. Ни җәмәгать мин бер Рәсәй күләмендә хәзер тыелган бер социаль челтәре бар, чит илдә ул оешкан, шунда әле язам, төрле нәрсә мин кызыксынам бит, әле безне бала чактан өйрәтәләр, әти мәрхүм әйтәдер, Спай Тумас калтырар, мин нәрсә ул икән дип, исеме шулаймы дип нитәм. Миңа инде монда Татарстанда торып беләләр, мин бит белмим аны. Ул шул икән мәгънәсе. Теге мода артыннан йөргән кеше шул булган, Спай дип әйткәннәр икән аларны, Тумас калтырар дип, тагы нәрсә. Күп нәрсәне ниткәннәр алар. Тагы бер язасың. Инде без бит татар мәктәбендә укымадык, татар газетini укымадык. Без радиода татарча хатта сирәк безә юньләп Казанны да ишетмидер анда. Ул вакытта радионы белә сыйфатлары инде. Көчләр аларның. Анда санда Казаннан концерт тыңлый, пластинка, анда аңлап табылмый нәрсә турында җырлаганны. Шунда аны карамастан әти-әни бигрәк тә шул алар безне урысча сөйләшмәгез өйдә дип тыялар иде. Татарча сөйләшегез дип. Әни мәрхүм Үзбекстанга барып бер туганнан татар телендә пластинкалар алып кайтып, анда Сталин хакында җыр дип бар икән. Шуны да тыңлап, телен онытмасыннар дип шул авыр пластинкаларны әни мәрхүм алып кайткан. Шуны. Шунда мин инде татарлар үзебезнең тугандаш инде халык демәйе, үзебезнең милләттәшләр шатланып нәрсәдер язам, алар теге минем укыймаларның мине танкыйтьләргә була бит төрлечә җәмәгать. Мәсәлән, урыс татарча тырышса сөйләргә, аннарга син дөрес әйтмисең дип бәйләнмиләр. Ул киресенчә татар бүтән халыкны әйтеп торам инде, беләсез инде, бүтән халык телендә тырышса сөйләргә, бераз хата әйтсә, аннардан көләләр, син дөрес әйтмисең дип. Бездә татар халык әйтми, афәрин ди, менә тырышасың татарча сөйләргә. Шуң кебек мин бит урыс арасында үскән, авылыбызда кичкенә генә бер өлешендә районда татарлык түгел, 10% нибарысы татар анда яши. Алар шәһәрдә урыслашып биткән. Безнең күрше түгел инде, ничә чакрым бездән нәрсә дип әйтергә инде. 20 мәсәлән 60 чакрым алсак, анда татар 60% татар яши, бер Леневка дигән, мәсәлән, Науляк дигән 40 чакрымнан бездәнме шунда бар, анда да ни 15-25% татар, бездә бер 10-15 бар микән шунда. Шулда татарлар телен саклап калган, әти-әнигә рәхмәт, телебезне сакладылар, безгә куштылар татарча сөйләшергә, урысчалары урысча, өйдә сөйләшмәгез урысча, мәктәптә сөйләшсез, урамда сөйләшерсез дип шулай әйтәдер. Шуңа күрә телне саклап калгач, мин бераз үземне телемне белгәнне күрсәтсә башласам, монда Татарстандагы инде егетләр, алар инде монда газет татарча, югары уку йорты татарча, нәрсә инде кинолар, анда-санда телевизор татарча, журналлар, газетлар, күп нәрсәләр татарча, татарлар үзара сөйләшәләр, алар авылдан чыккан татарлар, шунда көлемсерәп, анда мин алар нәрсәдер мине танкыйтьләгән булалар, усалланып, мин шуны әйттем бит бер вакытта. Мин инде усалланып нәрсәдер мине танкыйтьләр, мин аны теге нәрсә урыс әйтәм, между строк, юллар арасында укыйм. Бу да кеше булган икән.
Сокланмыйлар, бу татар кайдандыр телебезне саклап, менә афәрин, туган телен онытмаган. Шундый безнең батырлык күрсәтәләр татар халкы әллә кайда. Юк, аны искә дә алмыйлар хатта. Алар менә син татарча дөресләп әйтмисең дип күренеп тора инде аларның ни. Әгәр дә алар әйтсәләр, тырышлыгыңны ничек инде мактыйбыз, сез телегезне саклагансыз икән, афәрин, әмма менә шушындый җитмәгән сез хатагыз бар дип әйтергә була бит. Юк, алар шул ук беренчедән тотыналар. Әле мин вакытында алтын каләм алган, шул теге базар турыннан язган ип, шунда гел халыклар 15 ме, әллә 25, әллә 35 хат атнасаң киләдер, шул теге мактап мине киләдер хатлар, шул язады. Инде мин бер кибеткә кирип килсәм, ана каршы чыгып килә татар укытучы, мен нәрсәм инде шунда, ул милли хәрәкәттә йөргән кеше, мен әйтәм, алар күбесе мине берәү очратса, урыслар мактыйлар, менә бик кызык мазаклап язгансың, күлдек, күңел ачып, төрле мин әллә нәрсә язадырым. Аны берәүдән ишетәм дә, мәсәлән, кеше ул дуңгыз түгел, шуңа кара күрә нәрсә булса да ашый бирә дип, ул вакытта бит сыйфаты түбән ризыкларның. Шуны әйткән идем. Төн нәрсәләр, күп нәрсәләр, мазаклар үзем уйлап чыгарам, каяндыр ишетәм. Шуны урыслар шатлана, үзебез татар, шул мин аны инде хөрмәт итеп йөрим, ул кешене, ул миңа булка хлеба дип язгансың, алай димиләр, ипине булка хлеба дип әйтмиләр дип, бүтән яхшы нәрсәсе юк икән, шул ягы гына бар икән, шуны күреп алганда өйрәтеп ята. Мин соңгыдан аны ничә тапкыр игътибар иттем, гел шулай куллана бирәләр. Бу мине өйрәтеп ята. Менә әйтәм шулай. Кешене танкыйтьлисең килсә, баштан мактап куй, аның кайсы сыйфатлары бар яхшы, нәрсәгә нинди уңышка ирешкән, шуны соңгыдан әйтеп куй. Менә мин мәсәлән редакциядә планеркада утырганда безне баш мөхәррир кушадыр танкыйтләргә, менә син кизү, ягъни дежурный буласың, менә яманын күрсәт, яхшысын күрсәт, танкыйтлә. Мин кешене бергә эшләгән, шул теге хезмәттәшлек иткән кешеләрне танкыйтлы алдыннан мактап куям. Менә миндә дә андыйсын җибәргән хаталар, миңа да хас шундый, миндә шундый була хаталарым дип әйтеп куям, кеше рәнҗимәсен дип. Соңгыдан әйтәм, менә шушында хата эшләп җибәргәнсең, монда хата эшләгәнсең дип шулай. Бу имеш күреп мине шулай дип имеш, мен әйтәм, бу да инде фикере ишетә шулайдыр инде, төп фикере, бу да кеше булган икән дип. Чөнки мин Татарстаннан түгел, минем монда урыс әйтә землячество, якташлык юк, мине берсе дә якламый. Минем мәсәлән, әни яктан алар инде 2,5-3 гасыр элек килгәннәр бу якка, инде ул бабайның хәләл җифете, безнең әтинең анасы, инде ул менә Казан астыннан, Утар авылыннан, аны туганнарда калмаган, кем мине саны инде, шунда барсаң да, син кемгә кирәк анда, кемне исе китә сиңа. Шуңа күрә менә шул татар, безнең якташ түгел, ул миңа ашу килмәс әле, әйдә, шул менә шит кеше бу, шулай дип тотыналар. Менә шул халкыбызны ничектер берлеген югалтырамыз, нәрсә дип әйтергә инде, таркалтыра, нәрсә дип әйтә. Шулар аркасында таркала халык, алар күбесе шул тик уйлыйлар. Менә бүтән Таҗикстан киләләр, алар сине пулауга чакыралар. Ничә әле баларга теге бер баласына сүннәттә кутырганда мине чакырдылар, видеокамера аларга бирдем, бармадым. Алар төрле ниләрдән булса, төбәкләрдән булса, төрле теге өлкәләрдән җыйналып утыралар, базарда төрле төбәкләрдән, өлкәләрдән булсалар да нитәләр. Бездә әле юк, әле ашка чакыралар, шунда утырасың, ул инде бик ни әйтсәң, менә мәсәлән, мин Татарстан әбием юк, исләре китми. Алар татарда андый берлек юк, рухи берлек юк. Алар шундый ваимсыз бер-берсенә исе китми, салкын нәрсә инде, салкын йөрәк дисә була бер-берсенә, исләр китми. Бәлки ул җәмәгать төбендә элек патшаларның сәясәте нәрсәсе нәтиҗәсендәдер инде.
Соңыдан инде Советлар Союзында, шул алыгыз Нида Екатеринбург, Свердловск шәһәрендә алар 20-30 елларда теге заводларда эшләп, шулар төзелештә ул вакытта бераз газетлар алар телендә бакыр өчен көрәш нәрсә инде бездә нитәләр инде онтым менә шул кирәкмәгәндә искә төшә, шул газетларның исемләре, гафу итегез. Шунда язып торганнар, алар берләшеп торганнар, без татарлар дип газетны укып, шул биткән. Әле мин университетта укганда бер малай йөргән студентлар шәһәрчегендә, менә ди мин итәсем килә, айына бер тапкыр татарлар Екатеринбургта, Свердловск татарлары, югары уку йортындагы студентлар айына бер очрашып, бер кич уздырырга дип. Шуны җәмәгать җитәкчеләр рөхсәт бирмәгәннәр. Әгәр дә ул хөкүмәткә каршы сәясәтле нәрсә булса, җибәрегез анда бер нине тикшерүчене. Юк, алар үз телендә сөйләшеп, үз җырларын җырлап, үз биюләрен биеп, шул айына бер шуны да рөхсәт бирмәгәннәр. Күрдегезме ничек менә нинди мыкты. Ул вакытта инде мин бардым. Ничәнче ел булды ул Андроповның союз оешканының юбилейына Мәскәүдә утырыш булган, ә бу инде Дом политпросвещения Свердловск областыдан, шунда барсам, урынбасары, җитәкченең урынбасары, мөдирен татар булып чыкты. Ул мине хуплады, мине фикерләрне. Без әйдә, абый, мен әйтәм, Мәскәүгә язып җибәрик. Андроповның әйткән сүзләрен хуплыйбыз. Ул әйтте, милли мәсьәлә шишелде, тулысынча, әмма бер вак шундый проблемалар калды. Шуңа күрә менә бездә Екатеринбургта безгә татарга игътибар, аларга үзләренә мөмкинлек кирәк, очрашып, телен сакларга нәрсә дип. Алар бит әйтмиләр иде, телләрне битерик дип. Ә мин уккан чакта урыс кызлары миңа мин татарча үзебезне биюне әйтәсем, җыр турынан җырлыйсым килә, алар теге безгә концертларда. Бездә бер единый общий советский народ дип мырылдыйлар менә шулай. Алар теге газетларны укыганнар да, ул вакытта төп сәясәт булган хөкүмәт тарафыннан единый общий советский народ шулай нитеп. Алар инде төрле милләт кешеләре, яһудиме, бер чуваш малай булды, ул яшереп йөрде, мен аны аңладым. Соңдан инде ничә ел узгач очрашуда әйтте, мин Төркиягә баргач, анда ди, без менә чувашлар, бездә төрки халкы инде ди нәрсә әйтәм. Әлек нәрсәндә йөрдең әйтәм. Шунасын төрле халыклар алар. Берсе дә юннәп үз телендә белмидер, җырламыйдыр. Бәре инде урыслашып биткән, ә мин менә бер үзем теге ак карга диләр бит, ак карга кебек мин шунда татарча җырлап, мин әле университет янына узып барганда тәрәзәсенә карыйм да, 3нче каттамы, шунда 3нче катта бар, ни актовый зал дип атыйлар, шунда концерт булдык, художество самодеятельность дип, шунда мин татарча җырлап бирдем, ай булбулым, аларга бик ошады. Бик ошады шундый, татарча җырладым аны. Миңа инде сорау бирделәр, нигә агыйдел дип әйтәсең, ни Татарстан бардамы? Мин аны инде ул вакытта Татарстанда бераз агыйдел су ага икәнне белмәдем. Мин әйтәм, Башкортстанда ярты Уфага хәтле татарлар яши дип әйттем инде, нәрсә әйтергән шуны. Әйтергә сүзем калмагач. Шул булды җәмәгать. Мин инде төрлечә фикерләр белән уртаклаштым. Ачуланмасагыз күп сөйләде дип. Тик аны мин кыска итә алмыйм, чөнки ул менә кайсы вакытта әзрәк менә сөйлим дә, бераз мен әйтәм кызып китермен дә, бәлки бер юньле фикерләр туырлар дип өметем туа. Шулай сөйлим дә, кемгә нәрсә ошар. Мин аны белеп булмыйм миңа, мин аудиториядә кеше арасында чыгыш ясасаң, күзләренә карап аңларың, менә сине халыкны кызыксындырамы сөйләгән, юкмы? Амында кызганычка каршы белеп булмый. Сезгә инде түземлек өчен бик зур рәхмәт. Татарча тыңлаган өчен бигрәк рәхмәт. Менә әгәр дә фикерләрегез булса, уртаклаша аласыз. Сезнең якларда да бәлки шулайдыр. Мин менә Астраханга барганым, бик шатландым. Анда татарлар үзен онытмыйча, инде алар таркалып бетергән оешмага, чөнки һәр оешманың җитәкчесе
шәһәр җитәкчелегенә барып, анда үз мәсьәләләрен шишеп, аңлыйсыз инде, татар инде ничек инде үз мәсьәләсен шәхси шишмәсә инде. Шундый бәлки өмет белән алар 3 бүлмәгә нигә аерылган да, теге татар да әйтә, аерылганны ай ашаган, бүленгәнне бүре ашаган дип, элек Сабантуй ни авылы дип төзгәннәр матур, нәрсә. Инде мин көз көнне барган идем, шушы октябрь айында авыл хуҗалыгы көненә багышлап, алар шуны теге җыйналганнар, төрле милләт кешеләре, әмма татарлар үзен күрсәтмәде анда. Татарлар күрсәтмәде үзен. Татар битеп бара, нитеп алар, шунда да татар сабыйлары анда җырлап, биеп күрсәткәннәр. Мин аларны видеога төшердем инде. Тагы нәрсә, татарлар белән очрашып, татарларга урысларның бик карашы яхшы, татар күпере дип атаганнар, Кремльдә татар кисеме бүлеге дип ниткәннәр, картасында татар базар дип атаганнар. Анда берсе балконда Татарстан дәүләт байрагына төсләренә буяп куйган, автобусларда карап торам, кемдер татар байрагы кичкенә генә куйган. Аллага шөкер, анда татарны бик алай кысмыйлар икән. Татар мәктәбе бар, Габдулла Тукай исемендәге, аннан янында 2 һәйкәл, тагы татар диктантын алар яздылар. Шундый бәридә нитеп инде тату дружно урысча әйтмешли, ансы шатландыра. Тик ихтибарлы җитми. Безнең Казаннан җитәкчеләребез ихтибар җитми аларга. Элек алар теге без нәрсә дип атыйлар ие, суверенитет дип, шунда финанс ягыннан элек 80% китәдер Мәскәүгә, соңыннан 80% монда каладыр. Шул вакытта акча күп ие. Сибир татарларына, бүтән татарларына игътибар итеп, матди финанс ягыннан ярдәм итә алалар, хәл җитәдер. Хәзер кызганычка каршы бәлки ул финанс ягыннан ярдәм итәлмиләр. Шуңа күрә исләрдә китми. Мин аны Саратовтан телефоннан шалтыратканым. Аларның исләрдә китмәде, татарларның оешмасы. Мен әйтәм, мин Татарстаннан килгән журналист фәлән шулай дип. Әйеме, шулаймы дип, китләрдә ваемсыз шулай исләрдә китмәде. Әйе, шул әйтәсем килә. Аштраханда бик шатландым. Алар белән авыр хәлдә булса, шартлар авыр булса да, алар шуңа карамастан сабыйлар бик ошады, татарча биеп, татар киемен киенеп, шулай шатландырды. Менә бар икән әле, әйтә урыс, есть еще порох в пороховницах. Җәмәгать, үзебезнең халкыбызны яратык, чөнки анадан башка, телебездән башка халкыбыз якын. Кеше аңламый аны, кирәкми, ул акча китерми, шулай дип тора. Без бер ата-анадан дөньяга килгән халык, без беребезне инде бер яктан финанс ягына бер-беребезне теге файда китерми бит ул нәрсә дип, шуңа күрә баш тартырга тиеш түгел безгә. Ана кайда татар язи аз күләмдә, аларга игътибар итеп, аларга үзебезнең теге нәрсә инде шатланып, шулар ничек аз булса да, шул Америка Кушма Штатлардамы, кайдамы татарлар үзләрен күрсәтә бит, шуң кебек хатта нидә Бакуда татарлар ничек шул җыйналып йөриләр, шундый бәйрәмнәр уздырып. Татар беркайчан үзенә әле минем җиңги абый мәрхүм вафат булгач, миңа аның кызы язган урысча инде: дядя, у вас нет там татар в Одессе, в нашей Одессе, чтобы мама могла походить. Уйлап торам, вакытында татар егете өйләнәсе килгән, минем теге абыйымдың кызы артына йөгән, ул теге акчасы күп булмаган күрә, аны бер сәбәп тауып, ул ебегән нәрсә дип, кибеткә барганда әйтерсең ахираты дип, шулай дип, ахират кебек кием нәрсә, урысча, когда мерила платье, он как девушка, как подружка воспринималась, шулай дип сәбәп тапкан. Мин беләм инде акча ягы, акча анда икәвенә дә байга җибәрделәр. Берсе ярым яһуди, ярым поляк, монда Украин кешесе, шуңа кияүгә чыктылар, чөнки алар байлар, шулай иттеләр. Соңыннан инде абый мәрхүм дөньяны калдыргач, җиңгигә кая барып башын куерга, нигә Украин кодагыена бармаган, нигә яһуди кодагыена бармаган? Шул кызы сорый: абый, юкмы анда, менә белмисеңме син Одессада еш килеп татарлар белән катнашып йөргәнең? Анда татарлар юкмы? Әниеме алар белән? Мин әйтәм, кара әле, хәзер инде кирәк булдымы менә татар? Кайгы башыңа төшкәч, кирәк булдымы татар? Әле кирәкмәде. Ул бит безнең авылда минем хәзер мәрхүм абыем, абыйларым да 6 абыем, бер энем,
Хәзер ничә калды инде, аз гына без калдык. 10 баладан яртысы калды. Шулай әйтәс килә. Ул вакытта бит ул абыемның яңа хәләҗефетенең туганнары булып чыкты Одессада. Шунда шул егет белән йөришкәндә ошамаган имеш безнең җиңгигә, җиңги әйтә икән кызына, "Монарга чыкма кияүгә, монарга чыкма кияүгә." Шул теге берсеннән теге нәрсә ташлар карьерында теге бай булгач, шунарга тәкъдим иткән, "Менә кызым шунарга кияүгә чык" дип. Икенчесе 7 нәрсә киосклары бар, теге сәүдәгәрләр. Шунарга чык дигән. Бердә менә шул теге малай йөргәч, ул андай юнле булмады шулай. Инде хәзер инде үзе тул хатын булгач, бер үзе калгач, татар кирәк булган җәмәгать. Күрдегезме менә? Кайгы башына тигәч татар кирәк икән. Әлек менә юк. Анда алар күршеләр белән дә бик йөршмәде. Бездә шулай не принято дип. Ялгыз калгач принято булгандыр инде. Ишеп-шып өенә кайта мәсәлән. Бер үзе, кызлары шәһәрдә, бу авылда, шәһәрнең читендә урнашкан бер авыл. Җәмәгать шуңа күрә әйтәс килә. Ул үзебезнең халкыбыздан аерылмаска кирәк. Әле абыем операциягә яткан теге полковник. Аны беләсезме? Башкорт ир кешесе операция ясаган. Башкорт Одессадан кайдан башкорт күрдегезме? Башкорт бит бер алар бер халык, бер әйтсәң. Башкорт, татар, алар чит илләрдә берләшеп яшиләр, алар татулыкта, Аллага шөкер. Biz bir халык, төрки халыклар белән. Анда хәзер Одессада үзбәкләр күбәйеп китте. Төрле милләт кешеләре, төрки халыклар шунда бит берләшеп була. Юк, абыемны мин вакытында әйтәм, мәчеткә юк, анда ди, абыемның кызлары барган ничә тапкыр мәчеткә, анда я Кырым татарлары ди, Казан татарлары юк. Я төркләргә, я гарәпләргә чыккан Украин кызлары ди. Татарлар юк дип шулай дип кайттылар. Кайдан булсын инде? Безнең милли аңны битергән хөкүмәт тарафыннан. Алар анда уңайсызланып, аны сәясәте булган, чөнки алар бит беләсез бит, Кырым ханлыгының җире вакытында аны нәрсә дип атаган әле Хаджибей дигән оештырган. Аны имеш Екатерина ничә меңнәр ел буена анда бернәрсә дә урнашмаган имеш. Инде Екатерина тотканда шуны оештырган шәһәрне. Анда Хаджибей дигән татар, Кырым татар дип аңларга була, татар, түрк ниләре булган, авылы булган, шунда Хаджибей дигән. Шуңа күрә бер вакыт күрдегезме инде эчке эшләр идарәсендә җитәкче татар булган. Минем абыем да татар. Эзләргә була бит бер-берсен. Мин аны теге авылда, күрше авылда шул абыйларыбыз мәктәп битергән, урта мәктәпне. Алар да шул авылда, шунда Одессада ул казак Абидә торган, шуның малайы нида Одессада. Шул әйтә, Туманчин фамилиям, мине Алла ди, әрмәннәр, син әрмән түгелме дип бәйләнәләр иде. Әрмән түгелме дип бәйләнә. Күрдегезме, алар үзенең милләттәшләрен эзләп йөриләр. Безнең татар кирәкми, ни файдасы бар? Ни файдасы бар анардан? Файдасы юк бит анардан. Не кирәк ул? Шулай дидә тора. Соңыдан кайгы башына төшсә кирәк була. Тугандарың килә, кайгы булса менә. Шун кебек менә татар кирәк. Ни хәтле татар, шулар анда-санда сирәк була бит. Алар куркалардыр менә кунакка килеп чыгыр дип, нәрсә дип. Инде елна 1-2 тапкырмы җыйналырга була бит менә. Менә азербайҗанлар безнең Наурузда җыйналып күңел ачалар. Алар булай да катнашып йөриләр. Аларның теге халыклар дуслыгы йортында һәр кайсы общинаның үзенең бүлмәсе бар, ана таҗикларга бар, Казанда да мәсәлән, үзбәкләрнеке бар, төрле милләт, хатта алман, немешләрнең да бүлмәсе бар, анда бүлмәсе очрашалар, чувашмы, маримы, мордвамы, һәммәсе бар. Безнең татар кайдадыр? Алар кунакханалар, кунакханасы димидек, ниләр, кухня дип әйтәләр инде. Аларның төрле ризыклар, шундый аш йортлары бар анда төрле шәһәрләрдә. Бездә юк менә татар Екатеринбургта юк дисә була. Бер кибет кенә бар анда автовокзал янында, шул автовокзал эчендә. Татар ашлары йорты юк. Екатеринбургның заводларын йөзләрчә, дистәләрчә мең татар түзгән анда вакытында җанын тәнен биреп. Ан сакланып калмаган менә.
Алар үзәр аралашып йөрмәгәннәр татарлар. Битте алар хәзер урыслашып. Минем әле бер мәчеттә бер абзый 75 яшьтә иде. Алганда беләсез инде кайсы милләт кешенә өйләнгән. Инде бу 4 кызы булган үскәч моны күтә тип чыгарган. Бу инде бакчага барада көндез йоклаган була, төннә килеп мәчеттә йокларга ярамый, намазлар укыган була да, шулай йөри. Хатны күтә типкән аны. Син инде теге динне тартылгач, динне тартыла башлый кеше, шулык теге әле минем күршедә ханым вафат булган, ян баласы Калининградтан килде дә, андан теге марҗасы хатыны марҗа икән, аны ди минем хатыным православ динендә, малаемда шокындырдылар ди, инде миндә ди аның хатын анасы әйтә ди, кияү ди ширкәүгә барырга кирәк, кияү ширкәүгә барырга кирәк. Ну аның инде шәхси эше ул. Әмма ул минемчә риза булмады, бер дингә дә кагыласы килми ул менә. Килә дә чыга ул җәмәгать. Килә дә чыга. Худай саклаган, әтияне әйтәдер, баламыз, балаларга әйтәдер, балам, безне рәнҗитеп йөрмә. Бүтән дин кешене алма. Ул әйтми, син Африкадан алсаң да була үз дин кешесен. Төрле милләттән була, тик мусулман булсын. Балам, тик мусулман булсын, тик мусулман диде. Безне милләтче халык дип гаепләргә булмый, чөнки ул әйтми бит, татарга менә, татарга мусулман булсын ди. Мусулман, бу минемчә милләтчелек түгел. Dünyada ничә мусулман халыклары бар. Кем кайсын алсаң да, я гарәп, я түркме, я Азербайҗанмы, я Дагыстанмы, нинди анда Дагыстанда милләтләр бар, дистәләр милләт. Һәр кайсын тик мусулман булсын ди. Нинди милләтчелек инде ул җәмәгать? Кайдан килә милләтчелек түгел ул? Дистәләр милләтләр бар, мусулман милләте, дистәләр. Кем әйтер менә, кем гаепле ала милләтчелек дип менә? Ул бездә буладыр менә милләтчелек. Әгәр дә кеше имеш, Аллаһта динне битергә тырышайдылар, динне. Кеше динне онытсын. Әйе, ниләр үлемтәләре югалсын, аның тамырларын онытсын. Шулай дип төрлечә әйтәләр. Менә ул шул тормышта. Мин менә бер сәгатьтән күбрәк сөйлим инде. Иң менә ышанычлы тыңлаучылар кала инде. Ул соңгыдан гаиләдә төрле хәл була, төрле тормыш була. Кемдер әйтә, мин бүтән милләт кешен алганга күрә шундый сәбәпле тормыш уңмады ди. Кемдер әйтә, мин ул үземнең милләттәшемә, үземнең диндәшемә әйләнсәм дә тормыш уңмады ди. Төрле сәбәп була, әмма әйтәсем килә, ул ничектер кайсы вакытта гаиләдә теге кучакланышып йөргәндә башта ызгыш булмый, соңгыдан кеше кешедән туя, өлкәнәйгәч бер-берсен күрәнмиләр. Шунда кешенең ничектер җитмәгән әйберләр әйтмиләр, милләтен тотыналар. Менә шундый. Минем вакытында инде мин ишеттем күп нәрсә кешеләрдән, өлкәнәйгәч килеп чыга, нигәдер шул теге милләтенә тотыналар. Минемчә милләткә тотынасга кирәкми. Ул ясалма бер сәбәп кешегә бәйләнергә, милләтнең бер аермасы юк. Һәр милләтне Аллаһ Тәгалә дөньяга яраткан ул. Уже кеше уйларга тиеш, юлга чыкканда менә тауга менә бит, ул әйле, юлга ризык кирәк, тауга менә бит, анда салкын җилләр була, шулай дип, менә тегендей корал кирәк, мондый корал кирәк дип ул шуны уйлый. Аны уйлый. Уйламаса шул, нигә менә кеше өйләнәшә, алда дистәләр ел көтә аны юл. Ул уйламый нигәдер. Ничек яшим әле менә картайганда? Ничек торырмы икән дип ул? Ул яшагында әле мин әйтәс килә, мин дә кызыксынадыр, мин әтияне әйтсәләр дә кызыксынмалар белән дип. Ну алар белән күңелле вакыт уздырырга дип, ичмасам таныша идем. Әле берсе мин ничә ел узгач тол хатынга әйләнгәндә, миңа язган одноклассник, сыйныфташлар имеш, шунда язган, менә социаль челтәрендә без таныш дип. Менә каян таныш? Ул миңа минем открытканы җибәргән. Мин вакытында аны белән таныш идем. Ул мин университетка укырга кирдем, ул керә алмады. Аны мин фотография күрдем дә кара чәчле. Мин әйтәм, кара чәчле булгач, бәлки мин иткәндерем. Әмма тик мин анда
математика факультетында укып йөргәннәр кызлар булды. Алар белән дә алар ошады. Әмма әти әнин әйткән сүзләреннән чыкмыйм дип мин әйтәм, шуңа күрә өйләнмәдем мин аларга. Шунда бу минем открытканы анасы алган икән, анасы караганда яшереп торган кыздан. Менә мен әйтәм, рәхмәт. Ул теге урыс әйтә, мудрости. Анасына рәхмәт. Менә бу ниди дә ярар. Милләте нидил булса да, без аны үз динебезгә әйләндеребез дип уйлап куймаган. Ул уйлаган кызыма үз динен кешесе кирәк дип, акыллы, мен әйтәм, инде дөньяны калдыргандыр. Әйтәсем килгән иде, мен әйтәм, рәхмәт. Шулай анаңа акыллы икән кеше дип. Ул менә кеше шулай инде. Башта ул бер-берсеннән кеше өйләнгәндә нинди милләт кеше, үз милләт кешесе булсын, мин андардан башка яши алмыйм дип теге нәрсә әйткән булалар. Тормышта бер-берсеннән туялар да, соңдан нәрсәгә тотыналар? Иң беренче бер кешенең милләтен тотыналар, шул хакында сөйләргә. Минемчә, милләт бер нәрсә яктан да кагылмый ул. Кешенең минәзе килешми, алар бер милләттән булсын, алар бер авылдан булсын, бер диндәш булсын алар. Әмма бер-берсен яратмаса, уртак тел таба алмаса, алар милләт тә, дин дә, нәрсә дә булсын, тел дә аларга кайсы вакытта төп сәбәп булмый, кайсы вакытта була инде. Кайсы вакытта була, соңдан нигәдер кеше тотына үз теленә, якынрак сизә башлый, ялгызлыктамы, кайгы, хәсрәт килгәндәме, әмма әйтәсем килә, ул башта юл алдыннан сөйләшеп куярга кирәк. Менә мин миңа укыган чакта кызлар бәйләнәдер. Мин төрле эшләрдә эшләгәч, акча тапкач, мин әйтәм, мин бит өйләнәм сиңа, мин телемне дә югалтам, динемне дә югалтам. Син я дин кабул ит минем, я телемне өйрән. Анда да килде безнең Оренбург өлкәсендә, Осекай районыннан, анда Осекиевский дигән 60% татар икән. Шунда ике кыз килде, бер туганнар. Берсе ошамады, өлкәнрәге, ул саф татар телендә сөйлидер, чөнки татар авылында үскәч. Кечкенәрәк сеңлесе, ул инде татар телен белми, матур инде ошыйдыр. Әгәр дә ул татар телен белсә, миннән артыннан йөреп, бәлки, әйдә телне беләсең бит, мен әйтәм, я туган телендә сөйләшим минем, әйдә, бел ди. Я динемә күч дим. Дингә дә күчмиләр, телне дә өйрәнәс килми. Шуннан соң анда инде мардва кызы мине bir tuğan diп, брат дип йөргән иде. Шул анасы килде авылдан, шул Осекий районыннан, Райзановка дигән авылдан, саф татар телендә мардва ханымы мен белән сөйләшә. Мен әйтәм, кызы хата эшләгән. Әгәр дә ул кызы татар телен өйрәнгән булса, мин шул вакытта дингә бик кеше алай игътибар итмидер. Мен уйлап әйтәм, мин инде ничектер ул татар телен белсә, гаиләдә татарча сөйләшеп, ике телдә сөйләшеп, балаң анасы мардва булса да, бәрбер татар телендә сөйләшеп өйрәтер, ул ана телендә сөйләшеп, син аны бик сизмәс идең. Менә вакытында шушы якта әле бер йөршкән Крашин кызы, ул ни, ул теге инде алар байлыкка омтыла, байлык дип, гел анасы атасын башына ашап, гел байлык, син акча таба алмыйсың, ул теге заводта эшләгән, теге әйтә, мин ди химичить не умею, а воровать не хочу дип, аны ахырында шул скандаллар ди, шул акча аркасында чыгып гаиләдә ди, әни башын ашап, әтисен, әти башын аракыга салып, аның ди абыйлары да, бер туганнары да әтисен ди аракыга башын салып, шулай итеп йөриләр икән. Менә күрдегезме, әйтәм, шулай инде ул кемнең арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың ди. Шуңа күрә, мәсәлән, син ул бүтән теге шулай шул кыз белән өйләнешеп китсәң, ул анда гаиләдә син бәйрәмләрдә утырасың, алар сиңа эш дип бәйләнәләр, эш дип бәйләнәләр. Монда бит мин инде баш тартып, юк, миңа кирәкми, мин менә шундый үземнең инде нәрсә инде биографиямны бузмыйм, үземнең теге нәрсә инде үземнең язмышымны бузмыйм дип, син баш тартасың. Арак эчмим дип, анда син әйтмә, алар сине әни мәрхүм әйтәдер, арак эчмәсәң, берәү дә сине йыгып авызыңа салмый. Юк, алар бәйләнәләр, тынка тияләр, шулай тырышалар, үзләре ничек эчмәгәч, әле мин вакытында Казакстанда булдым практикада, анда Куликов дигән мәдәният бүлеген мөдире миңа әйтәдер, син эчмисең аракы, я син хәйләкәр, я ахмак ди. Ты хитрый ли дурак ди. Күрдегезме, ничек аларның сәясәте, идеологиясы.
Agar da sен arak içmesәң, я хитрый, я дурак ди. Ул мине теге тәмәке тартмагач, арак içмәгәч, яһуди нәрсә баш мөхәррир чакырды эшкә, 350 сум хезмәт хакы. Әмма мин аны Татарстанга килдем. Ул шунда мин аркалыкта эшләсәм, ул миңа 2-3 елдан анда тиз бирәләр фатир. Шунасын урынбасар итеп, ул мине әкрен-әкрен үз урынына әзерләп пенсия китер иде. Мин чөнки казак телен белгәч, казак халкын мактагач, ул инде Хмелевскийме, Хмельницкий, онтым инде шундый бер фамилиясе, яһуди. Ул мине ошатты бик, эшкә кил дип чакырды. Әмма мин аны бармадым, әйтәм, ничек инде шунда, ничек бармадым, алар дала 12 район ди барысы. А булды тагы Актүбә шәһәре, анда бардым да, инде алабыз эшкә ди, өлкә газетеннән ди. Син тик Татарстанда кагаз ал ди, рөхсәт ди. Шунда җибәрделәр ди. Анда бер татар район газетында улус телендә тәрҗемә итәләр. Шунда ди, кагаз алып кил, рөхсәт кагазын ди. Мин без ди сине алабыз эшкә ди. Мин инде кайттым да Татарстанга, ник мәйтәм каядыр барып берим, үземнең туган халкы арасында дип эш таптым да, шулай урнаштым. Хәзер дә шатланып берим, мәйтәм, яри мин. Чөнки 90-нчы елларда аркалык бетә башлады, газеты бетеп, өлкәне бетерделәр, шәһәр бетеп, яртысына калды, эшсезлек анда, Актүбәдә бетте, вакытында эш булмады, ул анда утсыз утырдылар 90-нчы ел башларында. Безнең апа шуннан гел утсыз, акчасыз хезмәт хакын түләмиләр, авыр хәлдә яшәделәр. Шуңа күрә анда бик авыр вакыт кичерер идем. Татарстанга килеп, Аллага шөкер, монда уңышларга ирешеп шатланып ятам. Бер ягыннан минемчә, ул үземнең туган халкымның җире булганга күрә уңышларга ирештем. Ул бәлки халкыбызның монда рухы көчледер. Минем дә Аллага шөкер, үзебезнең халкыбызның рухын сизеп торам. Ата-бабаларыбызның рухын сизеп торам. Җәмәгать шундан тамамлыйсып килә. Һәр чакта да онытмагыз, кайсы халыктан сез. Үзебезнең туган халкыбызның рухын сизеп торыгыз. Онытмагыз, кайсы нәселдән сез, кайсы чыганак халкыбызның гасырлар буенча теге ничек әйтергә була инде, данлыгын лайык булыгыз. Хәзер менә Аллага шөкер, безнең татар халкы, безнең Казан инде бүтән күрше җөмһүриятләрдә халыклар көнләшеп тә карый. Аларда универсиада булмады, бездә булды. Аларда метро юк, бездә бар. Аларда хоккей командалары юк, бездә бар. Кайсыларында аларда футбол анда юк, бездә бар. Аларда БРИКС, бездә аларда БРИКС узмады, бездә уза. Аларда футбол буенча чемпионат милли нәрсәле инде, чемпионат мира дип атыйлар инде. Узмады, бездә узды. Безне Казанны күтәреп яталар, халкыбызның абруен күтәреп баралар. Шатланырга кирәк. Мин татар дип шатланырга кирәк. Без шул милләттән дип шатланырга кирәк. Әле мин Дагыстанда булдым, анда дистәләр милләт бар. Ничә бер җөмһүрият. Ә безнең җөмһүрият үзебезнең татар халкының исемен алып бара. Дәүләт теле булып санала. Анда шул Дагыстанда 14 ди рәсми рәвештә ди телләр ди. Ә бездә 2 тел. 2 тел. Берсе шул дәүләт теле, татар теле. Ник шатланмаска? Аллага шөкер, нигезе калган татар халкының сакланып. Горурлана торган бар нәрсә. Нәрсә инде, ул конституция буенча дәүләт инде әйтәсе килә. Җөмһүриятыбыз бар. Башкалабыз бар. Казан дип беләләр, танылган, Татарстан дип танылган. Татар җырлары төрле. Карыйм анда, хатта Кытайда да татар нин уйныйлар икән, музыкасын. Америкада уйнаталар. Урыс җырчылары килеп, әле премьер-министр Айбулбулым җырлады, башкарды. Бүтән җырчылар татар телендә җырларны килеп башкаралар. Әле Бабкины дигән татар җырын ансы да тала дип җырлады татарча. Безнең телгә игътибар итәләр, Аллага шөкер. Безнең мәдәнияткә игътибар итәләр, олылыйлар безнең телебезне. Мактыйлар, кайсы вакытта Мәскәүдән мактап шулай
улылап қоялар, ансы рахмет инде шул. Менә ярдәм иткәнгә шул. Аларга безгә таяныч инде шул. Без лайыклы булырга тиеш, шатланырга тиеш менә. Безне телебезне брас ничектер менә күрсәтеп торалар. Анда-санда телевизордан менә заставка рекламный бар. Татар телендә сөйләшкәнне мин тыңласам да, Матч ТВда шул татар телен шунда шатланып китәм. Һәр чакта телне кайда яңгырый шатланып китәм. Чөнки ул мен әйтәм, безгә горурланырга бер сәбәп. Мин әле туган ягымна кайтам, анда ачулары килә, Оренбург өлкәсе, алар берсе миңа Украин фамилиясе редакция эшләп миңа әйтә. Без Оренбург өлкәсендә шуңа ди, сәбәпле ди, авыр яшибез. Оренбургда өлкәсендә тапкан акча бөтен нәрсә Мәскәү Татарстанга өләшеп тора. Ул аерылып чыгып китмәсен дип. Мен әйтәм, теге вакытында кем әле әйткән, оныттым. Язучылар, балалар язучы әйткән бит, балаларның сабыйлары от 2 до 5 дигән әйткән сүзләре. Ни ди, аучыга мылтык кирәк ди, чөнки ул ди анарга куяннар һөҗүм итмәсен дип. Шул кебек охотнику ружье надо, чтобы на него зайцы не напали ди. Шул кебек буда сөйли. Менә имеш Оренбургда өлкәсен тапкан акчасын Мәскәү алада Татарстанга бирә, бүленеп китмәсен. Мен әйтәм, булай да без әле Татарстан Мәскәүгә нихәтле ничә регион ни барсы, 12 мең анда донор дигән. Шулар арасында Татарстан, Мәскәү, Петербург, Свердловск өлкәсе, Сахалин, мәсәлән, шул ничә өлкәләр, шуның арасында безнең Татарстан җитештереп тора. Бүтән өлкәләр, ниләр, җөмһүриятләр бар күршедә, шул Чувашиямы, Мари Элмы, Мордвамы җөмһүрияте. Тагы кайсылар алар беләсезме? Шул дотацияларга яшиләр. Без Татарстан җитештереп тора, шунда акча ярдәм итеп тора, Мәскәү аркылы акчалата аларга ярдәм итеп тора. Безне шулай юкны-букны сөйләп безне нитеп торалар. Мен әйтәм, шунда әйтәм, ялган сөйли дип әйтмим, белмәгәнне сөйләмәгез мен әйтәм. Biz Татарстан экономикасы, икътисады көчле. Мин хатта Екатеринбургта ураза вакытны чакырдым минем мөфти дустым анда. Алмания, ягъни Германияның консулын, генераль консулын. Ул әйтте, Татарстан Рәсәй күләмендә иң уңган икътисад ягыннан уңган регионнарны берсе диде шул. Күрдегезме? Кайдандыр Алмания ген консулы шулай миңа әйтеп ята. Татарстанны беләләр. Мин әйттем вакытында Төркиядә, Стамбулда кешеләрне очраттым. Сез кайдан? Алар я Эстония, я Латвия, Литва дип әйттеләр ирләр. Мен әйтәм, беләсезме? СССР чорында безнең экономика потенциал, икътисад потенциал буенча Татарстан сезнең 3 җөмһүрияттан зуррак бергә кушсагыз, икътисади потенциалны Татарстанныкы күбрәк булды. Әйе ди, без аны беләбез ди. Күрдегезме, нәрсә белән безгә хурланырга була? Безнең илебез бай. Аллага шөкер. Халкыбыз тырыш эшләргә тырыш инде. Тик менә рухи бирлек юк анарда. Алар телләрен санга сукмый, не кирәк ул безгә акча китерми дип. Үзе татарны санга сукмый, тел не кирәк ул безгә файда китерми дип. Төрле шундый ямсыз яклары бар. Аны белмим инде, бара шундый җигеп булыр микән безгә менә шул аларның фикерләрен. Минемчә алар хата эшлиләр. Туган телне сакларга кирәк. Кеше бит ана телен, анасын яратырга тиеш, нинди булса да анасы. Шуңа күрә туган ягын, туган илен, туган телен, туган динен ничек инде нитмәскә, яратмаска, ничек инде сакламаска, ничек горурланмаска, аны белән ничек сокланмаска. Белмим. Менә күп сөйләдем, рәхмәт. Тагы да сез менә мин өстәп җибәрдем дә бер юлы әйтеп куйым дип, мен әйтәм, фикерләр туа башлагач, кемгә ошамаса тыңламасын. Мин каршы түгел, тик әйтәсе килә. Горурлана торган күп нәрсәбез бар, Аллага шөкер. Татарстан җөмһүриятебез бар, Казаныбыз бар. Дөньяда танылган безнең шәхесләр бар. Әле яңа гына дөнья калдырды Акчурин.
Ельцинға операция жасаған. Тағы ненде жетекшілер болды. Генерал Гареев ме, ол нәрсе Махмуд ме нәрсе, тағы ненде жетекшілер болды. Қазірде тонылған адамдар бар. Ана мен неде болдым, Қазанда 2 ел елік татар конгресі болды. Шында тігі Юсупов деген үшінші летчик самолеттен отыртқан, кішіні сақлап қалған. Шында интервью алдым. Ол да мәселен бик көп татарлар бізде шундай атаклы шәхесләр бар. Біз аларны беләбезме? Сокланабызмы, гурланабызмы? Әллә бу да кеше булган икән дип уйлыйбызмы әллә? Әгәр дә үзеңнең мөмкинлегең юк, дөньяда халкыбызны таныттырга, шул сокланырга кала. Менә үрнәк итеп балаларына, туганнарга әйттеришке. Менә күрдегезме безнең татар кешеләр ничек югары дәрәҗәгә үскән. Шул Карбышев генерал бөек ватан сугышында ул бит көрәшен егете. Инде майор Гаврилов дөньяда танылган Советлар Союзы герое, көрәшен егете. Ул теге ни Борис Годунов, көрәшен бит ул татар. Татар дип әйтергә була, православ татар. Ул бит Симеон Бекбулатович дигән, ул бит татар бит православга кергән. Ул вакытта аларга хатта нәрсә крепостной кешеләр була, шуларны Петр 1 1713 елны тыя башлаган. Әгәр дә динегезне үзгәртмәсәгез, православ диненә кермәсәгез, крепостнойларны тотырга хакыгыз юк дип. Шуңа күрә бик күп кайсылары күчкән морзалар православ диненә. Шул Державин мәсәлән сакланган, горурланган. Мин менә Казаннан, без шул яклардан, без шул Багримнан килгән дип нәрсә дип. Күп нәрсә бар. Менә нугайлар бит соклана, горурлана. Безнең Юсупов мәсәлән, ул менә иң бай булган шундый шулай дип әйтәләр бит, морза дип. Шун кебек ник безгә менә горурланмаска инде. Тарихта нинди атаклы шәхесләр бар. Тарихны беләсезме? Күпме татарлар. Шул менә Куприн Александр Иванович бөек урыс язучы дип саныйлар. Анасы татар, Куланчаков шул морзаларның нәселеннән. Бик күп бар аларда. Кайсы ниләрдә татар каны бар, язучылар, урысларны язучы. Тургенев дигән мәсәлән, Аксаков дигән. Күп халыкта бар, күп кешеләрдә бар шул теге танылган шәхесләрдә. Шуны белергә кирәк ичмасам. Аны белсәң, бераз шунда уйланырсың да, кара нинди кешеләрне безнең халкыбыз дөньяга китергән икән дип. Күп нәрсәләр. Әле бер вакытта бу интернетта булды. Америкада әле боевикларда уйнаган ул Прибалтикадагы бер шундый Литова, шул татары булып чыкты, саналган шундый бер кеше. Америкада шундый йолдыз инде, киноэкранның йолдызы. Әле менә кино карадык, Джентльмен удачи, берсе дә белмидер. Раднер Муратов татар икән, атасы Ленинградтан, Татарстан өлкәсенең беренче сәрхатиб партия секретаре булган обкомның. Аны кем белә менә мәсәлән? Нинди Сергей Каюмович Шакуров дип танылган артист, атасы татар, Каюм дигән. Тагы ничә ниләр бар анда, танылган адәмнәр. Беләсез баны менә? Белмисездер бәлки кемдер. Шунда кеше не кирәк ул миңа? Акча китерми бит ул. Шулай дип дитә. Минемчә ул дөрес түгел. Үз халкының кайдан чыкканын белергә тиеш син. Менә бик менә шундый теге бер нәрсә дип нотацияга ашап китте инде. Ачуланмасагыз, нотацияга. Хәзер менә тамамласа да буладыр бәлки. Кемнең түземлеге җитте, шул тыңлады. Кемнең түземлеге җитмәде, шул тыңламый инде. Шуңа күрә бәлки яхшы булгандыр озын итеп сөйләгәнемне. Иң теге ышанычлы кешеләребез тыңлый инде. Бер вакытта мин кинотурнан
3 сағат дәуірінде түсірдім да видео метем. Кім қарар енді метем 3 сағат. Ол тігі киномеханик болғадым, неде Энгельс шаһарында оқыдым. Шулар турына сөйледім, киномеханик іші турына сөйледім. Метем 3 сағат кім қарар? Қарасам 50 кіші қараған. Метем 50 кіші 150 сағат. Ол білесіз ме неше тәулік? 106 тәулік. 6 тәулік мен кішіден бір, әгерде ол ұшамасаларға ұрлаған болам. Ұшаса 6 тәулік меңа алар енді нәрсе деп айталар енді татарша онтам да тұрам шунаға посвятили, урша айтмышли міне. Көп уақыт. Шуна көре, әгерде сізді қызықсындырса, сіз тыңлайсыз. Тыңлағаз екен. Менің үмітім сақланып бара. Әлі үмітімні үзмейм. Халқымызда шундай кішілер бар екен, қызықсына екен тарихыбыз білен деп. Неше кішілер айтты сұқланып, татар халқын мақтап. Әлі танылған Рокоссовский да айтқан маршалмы, татарлар нешек, нелер шекілі, арысланлар кібік соғышта күрештілер шулай деп. Шуны сөйлеген, тағы қайсы кішілер гүл мақтағанлар. Бізге ғұрланларға бек көп себеп бар. Ол енді бір яғынан әти мәрхүм айтадыр, міне бұл біздің ғұрланларға була, міне бұл шовинизм деп. Шуңа көре айырмасы бар анын. Біздің халқыбыз бүтән халықлардан юғарырақ деп айтмасқа керек. Бүтән халықлардан юғары түгел. Тек біз шундай неге енді мақтау сөздерге лайықлы деп айтсаң бола, ол шундай дұрыс бола. Әти мәрхүм айтадыр, біз міне сөйлегенде, ол бізді бір яғынан яқшы милләтчілік тәрбиелейдір бізде. Екінші жақтан біз бүтән халық арқында сөйлей башласақ, бұл шовинизмде ол сөз дұрыс түгіл деп. Шуны мәктәп, 2 сыйныф бітірген мәктәп, шуны да біләдірі қайда шовинизм, қайда милләтчілік. Ғұруланырға бола, қайсы уақытта өзіңді тыйырға керек. Бір халықта айтып болмай, міне бүтән халықлардан юғарырақ деп. Жоқ. Юғарырақ бірсі де тұрмай. Бүтән нәрсе енді бірсі де кем түгіл. Әмма кіші де сәләт бола. Халықларда шундай сәләт бола. Бір халықта шундай сәләт, бір халықта шундай сәләт. Біздің халқыбыздың сәләтлер арасында ішчәнлік деп айталар, мақтилар. Әлі Аллаға шүкір, міне Үзек Асияда татарларны мақтилар, міне шундай сәләтлері бар деп. Ешітсәң, мақтап қоялар, ол шатланып кетесің, міне бізді мақтағанға. Міне шулай сөйлейлер алар. Татар халқы шундай деп. Мен ойлап тұрам, бек зор рахмет. Алар айрым дәулетлерде яшап, біздің халыққа ихтибар етіп, біздің халқыбызны хөрмәт етіп, шундай яқшы сүзләр, жылы сүзләр юллыйлар біздің халыққа. Бағышлыйлар, посвятить деген бағышларға ғафу етіңіз. Міне керекмәгәндә искә төшә. Шуңа күрә менә инде әйтәсем килә, сіз қарасағыз, хупласағыз, мен бәлки тағы фикірлер туырда, қазір да бар, тек енді ортақлашасым келмеш, чөнки енді бик көп болды сөйләуім. Шуңа күрә бәлки тағы давам етірбіз соңғыдан. Сіз енді хупласағыз, мен шатланам. Міне әйтәсем килә, біз милләтчілік болмасқа тиештігі шовинистик андый міне. Міне тілімізді сақларға деп, ғұрып-ғадәтлерімізді сақларға деп, біздің хөкүмәт тарафынан кануннар бойынша нәрсе рұқсат етілген. Һәр милләт үз тілін сақларға хақиқаты бар дейді. Право яғни. Шуңа күрә біз кануннар негізінде қолланырға тиіш, мүмкінліктер білән қолланырға тиіш. Тілімізді сақларға, ғұрып-ғадәтімізді, мәдәниетні сақларға, тарихыбызны, шуны халық бүтән кішілерге сөйләргә, бигрәк өзіміз милләттәшләребезгә сөйләргә, менә шундый безнең ғорурлана торган шәхесләребез бар. Урыста бар әйтем, Иван не помнящий родства дип, ул халыкта да бар. Үзенең мәсәлән тарихын белмәсә, ата-бабалар белән үлемтәләрен белмәсә, тамырларын белмәсә, аны танкыйтиләр. Шуңа күрә һәр халыкта да нинди кеше, милләт
кешесе булмасын, ул үзенең тамырларын күз алдында тотырга тиеш, белергә тиеш. Әдәбиятын, телен, тарихын, халкының бурынгы заманда булган тормышын һәм шатланырга, гурланырга һәр халыкның хакы бар. Безнең халкыбыз да бигрәк инде ояла торган җирләре юк дисә була, шатлана торган, гурлана торган, суклана торган яклары тормышының бик күп бар. Хәзерге менә уңышка ирешеп ятканда, хатта алар шул бәйләнештә. Безнең әнә теге хоккейчылар, безнең әнә теге конькобежцы кызлар, Загитовымы, анда алыгыз, тагы нинди кызлар. Алар белән гурланырга була бит. Алар бит безнең татар халкының кешеләре. Без шулар белән гурланырга, сукланырга тиеш. Менә Аллага шөкер, афәрин, безнең татар кызлары дөньяда танылган. Бүтән милләт кешесе тотына менә. Әле теге Медведев дигән бар, ул әрмән каны бар икән анда. Алар менә бу безнең әрмән кеше халкыннан чыккан шулай дип сукланалар, гурланалар. Бездә 100% татар. Анага кеше ашыкмый. Ну, яри анда җырчы Алсу мәсәлән, искә төшерәләр. Тагы кемнәр бар? Һәр кайсын белергә кирәк, кызыксынырга кирәк туган халкыбыз белән. Чөнки ул без бәхетле, без халкыбыз турынан дөньяда беләләр, мәгълүмат киң күләмдә таралган. Кая барсаң да татар дисәң, беләбез, Төркиядә мин базарда, Гранд базарда чыккан идем, бер урамда чыгып килгәндә ишек алдына бер төрк сатып тора. Мин әйткән идем, ул миңа татарларны беләм дип, булгарның хатта тарихын сөйләп бирде миңа. Күрдегезме? Истанбул шәһәрендә түрк кардәшебез, әнә түрк кафесы монда урнашкан, әнә теге якта, әнә теге аларга да әйтсәң беләләр кайсылары. Гурлана торган безнең сәбәп бар. Алар безне белеп торалар, безнең тарихыбызны. Без беләбезме тарихыбызны? Аз булса да азмас өйрәнергә кирәк. Телебезне дә сакларга, телебезне өйрәнергә кирәк. Анда санда укып куйырга кирәк әзрәк. Туган телебездә җыр, бездә менә балачакта пластинкалар тыңлап, туган телебездә җырларны өйрәнергә кирәк. Акча китерәме дип, ул минемчә ул әле минем бер нугай дустым бар, ул дин әһле булып йөри, ашка барганда әйтә, байлык бер айлык, билим мәңгелек ди. Байлар халыкның хәтерендә сакланып калган байлар, алар халкы өчен тырышкан. Агафуровлар, алар халык өчен бик яхшы тырышкан бер туганнар. Оренбурда Хусайновлар, Ахмед бай, Махмуд бай, Гани бай, мәчетләр төзгәннәр, мәдрәсәләр төзгәннәр, халкының хәтерендә калганнар. Казакстанда Яушев дигән татарлар, байлар, миллионерлар, Казак халкы, Кустанаймы, бүтән шәһәрдә мәчетләр төзгәннәр, мәдрәсәләр төзгәннәр. Шул Орал шәһәрендә татар мәчетләр төзгәннәр. Бүтән халыклар безгә рәхмәт әйтәләр. Татар байларына рәхмәт дип. Хәзерге байлар эшлиме шундый изге эшләр? Аларны менә шулай әйтергә буламы рәхмәт дип? Белмим аны мин. Миндә мәгълүмат юк. Кызганычка каршы белмим мин аларны. Шуны әйтәсем килә. Акча китерәме дип уйламаганнар. Ул теге Хусайновлар үзләре акчасыз тилмер биргән чакта өләшкәннәр халыкка, аларга рәхмәт белдергәч әйткән. Инде булганда имеш, әллә юк Хусайнов түгел, гафу итегез, Екатеринбург шәһәрендә Агафуровлар әйткән. Булганда инде бирсә дә була дигән була. Үзләре шул акчасыз кайсакта тилмер биргән. Ул Хусайнов мәсәлән бай булса да мәчетләргә урыс православ храмларына акчаны кызганмыйча, жәлләмичә биргән. Үзе теге нәрсә общий, гомумән общий вагонга барып, шунда нигә айран салып, сыр итне алып,
кыйммәт вагоннарда бармаган, ул спальный вагон. Общий вагонда барып, шунда юл буена теге арзан гына билет алып, шулай итеп биргән. Үзе халыкка тараткан акчаны менә аны Оренбурда ничә ел былтыр булдымы, шунда мин төшергән, берсе бер ханым ди, урыс ханымы әйткән, Хусайновларга һәйкәл куясым килә, Оренбурда ул минем ата-бабаларыма бик ярдәм иткән дигән. Ну, булар әйткән дин әһелләре, бездә мусулманда андый килешми һәйкәл, шуңа күрә ул теге памятный доска дип мәрмәрдәнме ясаганда шул Хусайновлар түзгән бинага элеп куйган, менә шундый кешеләрдән, урыслардан рәхмәтебезне белдерәбез Хусайновларга дигән. Менә күрдегезме ничек безнең халыкны данын киңәйтеп, үстереп тырышканнар алар. Алар үзләре тамагын туйдырып, курсагын үстереп, шуны гына уйламаганнар. Алар уйлаганнар, бүтән халыкларга ярдәм итик. Әле Оренбурда православ теге храм төзи башлаганда килгәндә ди ул Хусайнов әйткән, нигезе миннән дигән. Нигезен ясаган, катырып ясаган, шунасынан да православ храмны түзгәч, революциядан соң шуны шартлата башлаган 30 елны. Үзе православ храмны шартлатканнар да, нигезен ди шартлатып булмый, чөнки алар ди сары тавыкның сары теге күкәйнең сарысына ди бетонны кушып ди шулай ясаган ди, шуңа күрә шул нигезендә ди Дом Советов ди төзеп куйганнар ди. Күрдегезме безнең татар халкында нинди бүтән шул шәхесенең данлыгы таралган? Менә күрдегезме татарлар ничек гасырларга на века урча әйтмешли түзгәннәр дип әйтәләр, мактап. Аны шул Оренбург дигән өлкә газетында мин укыдым. Шулай дип язганнар аны. Китапта да бар, хатта ул миндә Оренбургдагы танылган шәхесләр турында. Муса Җәлилне алыгыз. Габдулла Тукайны алыгыз. Аларны һәйкәлләр төзеп, Муса Җәлил Габдулла Тукайга Ташкентта, Петербургта, Стамбулда парк атаганнар аны исеме. Күп шәһәрләрдә һәйкәлләрне, Астраханда хатта икәү. Урал шәһәрендә куйганнар һәйкәл. Тагы кайсы шәһәрләрдә Габдулла Тукайга куйганнар һәйкәлләр. Татар халкының лайыклы баласына дип шулай шатланалар, горурланалар, алар сокланып, күннәшеп тә куялар. Менә бездә юк икән шундый шәхесләр дип. Без шатланырга тиеш. Менә нинди сезгә тирән фикерле бер сүз әйтим дә инде тамамлый дип торам инде. Тирән фикер уяна башласа, тагы бүтән фикерләрдә анарга бәйләнеп чыга да, шуңа күрә әңгәмәм бик зур була инде. Җәмәгать, үз телегездә сөйләшегез рәхәтләнеп, үз телегезне саклагыз. Ата-бабаларыбыздан калган шундый нәрсә дип әйтәләр инде. Онтым инде шундый мирас. Мирасның кадерен белергә кирәк. Бай мирас. Булгар бабаларыбыздан калган мирас. Кайсы халыкларда андый байлык юк. Бездә бар, Аллага шөкер. Яри шуның белән тамамлыйм инде, ачуланмасагыз, күп сөйләде дип. Гафу итегез. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.